Бүген майның соңгы көнендә без барыбыз да бергә җыелып, газиз әнкәбез, кадерле әбиебез Мадьярова Рәйсә Кәлимулла кызы янына Мурманск шәһәренә барырга тиеш идек. Чөнки җыелыр өчен олы сәбәп бар. Бүген безнең алтындай, газиз кешебезгә 80 яшь тула. Әмма да ләкин дөньяда төрле хәлләр булып тора шул. Әлеге кабахәт таҗлы вирусның чыгуы безнең алдан уйлап торган ниятләребезне бозып куйды. Дип язалар безнең тапшыруга Мәскәүдән кызы Эльмира, балалары Альберт һәм Азат, улы Рафаэль гаиләсе белән. Аларның алда яңгыраячак матур котлау сүзләренә Иске Кулатка, Мәскәү һәм Мурманск шәһәрендә гомер кичерүче бар дус туганнарыгыз да бик теләп кушылалар. Яраткан кешебез безне. Син беләсең, әлеге тантанага без бик күп вакыт алдан хәзерләнеп тордык. Нинди бүләк алырга, нинди сүзләр әйтергә сине күргәч дип уйладык. Ләкин шулай барып чыкты инде әнкәй. Беребез Норвегиядә, икенчебез ял көннәре бетеп эшкә чыкты. Без беләбез, син аңлыйсың безне. Ләкин күңелләрдәге хыял, әниебезнең өен ачып кереп, аның матур елмаюын күреп, бергәләшеп табыннар артында иң тәмле бәлеш, пәрәмәчәләрең, мантыларыңны ашап озак кына үткәннәрне сагынып сөйләшеп, бүгенге көнең турында сорашып нык утырасы килә. Алла бирсә барысы да булыр газизыбыз. Соңрак булса да җыелырбыз. Әмма бүген җылы теләкләрне барыбыздан да кабул итсә идең. Кем ышанырсың, газизыбыз? Менә инде 80нче тапкыр син сандугачлар кайтып, алмагачлар чәчкә аткан иң матур мәлне яз фасылын каршылыйсың. Гомерең синең сөйләп бетергесез авыр һәм шул ук вакытта бик тирән эчтәлекле китап сыман булды. Бик иртә ятимлек, авыр хезмәт, юклык дигән әйберләрне татыган кеше син. Ләкин ниләр генә күрсәң дә, гомердә дә син уфтанмыйча, авыр дип берәүгә дә зарланмыйча күркәм килеш яшәдең. Гомере буе эштә булып, бер үзең балаларны күтәреп, бер җирдән икенче төшкә күчеп йөреп яшәсәң дә, кайда син, шунда безнең өчен җәннәт булды. Безне дә кичкенәдән үк син эшкә өйрәттең. Өйдә гомере буе матурлык, пөхтәлек тантана итте. Бүген дә син бар тирә-ягыңны гөл чәчкәгә күмеп гомер итәсең. Мурманск шәһәрендә дә сине бик күпләре таный. Өстәвенә, мәчет карты буларак сине барысы да бик хөрмәт итәләр. Син әбекәебез, әнкәебез безнең горурлык. Бәйрәмеңдә зинһар күз яшьләреңне сөртеп йөзеңнән ал. Рәхмәт бар булуың өчен. Бел, Алла бирсә озакламый күрешәчәкбез. Бераз гына көт, кадерлем. Ана йөрәге ул көтә, аны без онытмыйбыз. Кем язган тормыш китабын? Барысыны көтерле. Булмый ул тигез генә дә, һәр вакыт аллы-гөлле. Сикәлтәләр күп очраттың әнкәй үз гомереңдә. Яшисең сынмый, сыгылмый, шатлыгыбызга бүген дә. Ихластан сиңа телибез саулыклы гомер алда. Сандугачлар сайрасыннар сиңа диеп алтыңда. Бәрәкәтле, тыныч картлык көтсен иде әнкәем. Алда яңгырар җырларым, булырлар бүләккәем. Әниемнең йомшак куллары, йөрәк сусавын бастыра алырдай моңлы тавышы, бар сагышларыңны тарата алырдай назлы карашлары безне гомере буена бәхетле итә. Бүген яраткан әбекәебезнең туган көне. Кадерлебез, рәхмәт сиңа. Безнең балачагыбыз бәхетле үтте. Әле дә бу дөньяда син барга без бәхетле булып яшибез. Фәрештәләр җаным икән синдә. Бик пак, ару синең күңелең. Шуңадырла җыр, моң булып уза әкрен генә синең гомерең. Әбекәем, рәхмәт җылы назың биреп, безне иркәләп сөйгәнгә. Иң татлы җимешем син диеп, нык кышып бер үбеп киткәнгә. Гомердә дә әнкәй онытмабыз безгә кылган изгелегеңне. Кайтарырбыз мең яхшылык белән сиңа әнкәй игелегеңне. Бәхетле бул, туган көндә генә түгел, алгы көндә дә. Синдәй матур кеше туа җиргә, бары тик бер бик күп меңнәргә. Хөрмәтле Рәйсә Кәлимулловна, ана күңеле балада, бала күңеле дә анада ул сезнең очракта.
Алда яңгырай шахмат жыр белән сезне, газиз балаларыгыз, оныкларыгыз нык кытлап, яратып, бәйрәмегезгә музыкаль күчтәнә җыллыйлар. Бүген Мурманск шәһәренең яз кояшын ныграк җылытсын дип без дә телибез. Юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз. Yaptı dünyalarını bölek edip, izgilikler bilen yürüdü. Heybet yürüdü, üstürdün sen, yaşar için bizge güç verdin. Senin sözler yaşa Senin suyu saklı beriştede Sina bulgan rahmetlerini aytıp Senin alda boş yemen Boş bilen adimin kişilerge olma olama Senin sizler yaşam kişiliğe Senin suyu saklı feriştede Sina bulgan rahmetlerini Senin malda boş yemen gay Senin sözler yaşam gücü verir Senin suyu saklı feriştede Sina bulgan rahmetlerini aytıp Senin